Ел озағына санаулы күннәр қалып бара, шушы күннәрдә Бүтін дөнья татар конгрессының кеңейтілген Милли шура утырышы булып узды. Милли шура рәисе Василий Шейхразиев 2021 елгы эшкә йомгак ясап, киләсе елга эш планы белән таныштырды. 2022 елда оешманың 30 еллык юбилее, шулай киләсе елга Бүтін дөнья татар конгрессының 8-нче съездын үткәрергә җыенабыз. Бу чаралар без бергә, безнең көч бердәмлектә шигары астында оештырылырга тиеш икәнен ассызыклады Милли шура рәисе. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдәге Милли шура әгъзалары Zoom конференция режимында катнашты. Киңәйтелгән утырышка чакырылган кунаклар Бүтін дөнья татар конгрессының еллык эшчәнлеге нәтиҗәле булуын искәртте. Бірінші күнілік кені президентіміздің делегациясында Сауд Арабистанында болдым. Көріп тұрам, нешік Татарстанның авторитеті көп, нешік ешлерге, нешік андай yaşamışı татарларға ихтибар зор. Шуңа күрә менә бу эшләнгән эшләр алар барысы да безнең киләчәгебез өчен. Менә бу пессимистлар бит кычкыралар. Һәр татар бетә, культурабыз бетә, әдәбиятыбыз бетә, телебез бетә дип. Менә мин инде ничә ел эчендә, менә 10 ел соңгы ел 10 елдан алсам да, делегация составында чит илләрдә татарлар белән очрашуларда булам. Наоборот, күреп торам үсешне.